Ничек итеп шахмат уйнарга өйрәнергә? Әле үзеңне өйрәткән кешеңне җиңәрлек тә итеп. Әлбәттә, бабай белән ди Денис. Оның тормыш тәҗрибәсе оныкларын уенда гына түгел, тормышта да кыен хәлләрдән дөрес чыга белергә өйрәтерлек. Я очень люблю с своей дедушкой и с бабушкой. Мы с дедушкой кормим кроликов, с бабушкой собираем яблоки. Они для меня являются примером. Куяннар ашату Денисның яраткан шөгыле. Олар Кузнецовларда 30 баш. Моңа өстәп 100 баш кош-корт, кәҗә, дуңгызлар, бер бакча умарта. Кыскасы, хуҗалыкка килеп керүгә, монда тырыш кешеләр яшәгәне күренеп тора. Это итог не одного дня. Бу бер генә көн түгел, тулы бер гомер нәтиҗәсе. Балаларыбызны да эш белән тәрбияләдек. Олар эш сөеп үсте. Икенчедән, без мәктәп белән дус булдык. Балалар укырга кергәч, беренче чиратта аларның укуы мәктәп булды. Тормыш иптәшем кызларыбызга, мин улыбызга үрнәк булырлык итеп яшәдек. Понимали, что такое труд и как что дается. Эшләгән кешене барда күрә, эшләгән кешедән эштә курка диялар. Михаил Валентинович гомерен урман хуҗалыгына багышлый. Гаилә архивында Татарстан Республикасының атказанган урманчысы дигән мактау кагазы саклана. Нина Григорьевна Соннар патшабикәсе. Гомер буе колхозда хисапчы булып эшли. Вместе мы уже 41 год. Без бергә 41 ел яшибез. Гаиләбездәге дустана мөнәсәбәтләр өчен тормыш иптәшемә бик рәхмәтлемен. Мин бәхетле хатын, яраткан кешем белән гомер кичердем. Ул миңа, мин аңа ярдәм итеп аңлашып яшәдек. Эш бала хуҗалык, авылда хатын кызга эш күп. Әгәр ирем булышмаса, миңа бик авыр булыр иде. Все хорошо, все идеально. Бу көннәрдә Кузнецовлар җитди чарага әзерләнә. Олар Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов белән очрашуга чакырылды. 3 ел рәттән республиканың иң үрнәк гаиләләре катнашында узган бәйрәм чарасына Нурлат районыннан сойлап алынган бердән-бер гаилә алар. Оныгы Денисның бабасына биргән киңәше президент белән шахмат партиясен уйнау. Бабасы, мөмкинлек чыкса, оныгының хыялын тормышка ашырга исәбе.